Исәнмесез? Хәерле көннәр. Безнең директорда бала булган дигән сәхифәбезгә үзегезнең балачак хатирәләрегез белән уртаклашыгыз әле. Нинди бала идегез сез? Без дөресен әйткәндә гаиләдә 3 егет, 3 ул әти-әнидә идек. Мин уртанчысы. Шуңа күрә уртанчы бала ул бит гадәттә өлкән яшьтәге абыйларына тыңлый белә. Һәм шул ук вакытта кечкенәләре белән идарә белүчеләрдән. Шуңа күрә мин мәктәп елларында бик кызыгып, теләп укый идем. 11нче классны мин көмеш медаль белән тәмамлаган. Һәм киләчәк кечкенәдән үк дөресен әйткәндә миңа ничектер бу мин дөресен әйткәндә баштан табиб, врач буласым килгән иде. Әмма ләкин укытучылыкка да җаным гел тарта иде, чөнки мин кечкенәдән кечкенә микәшмә төрле уку асбапларын ясап, аны тилмертә идем. 3 яшьнән башлап. Укы өйрәндем. Исәннәрме балалар? Менә шуңа күрә аннары инде мин төрле яшелчә үстерү белән мавыга идем. Китапханәгә үзем мөстәкыйль рәвештә йөридем. Аерым түтәлләрем бар иде минем. 7 яшьтән башлап мәрхүм дәвани белән без помидорлар утырта идек. Менә шуңа күрә буларыма карасагыз, хәзер дә бу эшләр әлегә дәвам итә. Бер дә аерылмый, шуңа күрә менә шулайрак үстек инде без. Кайсында булса авылга кунакка кайта идегезме сез? Менә мин дөресен әйткәндә балачакта гел кызгана идем. Ни өчен? Чөнки безнең дәванибез ул Кама тамагы районнан балачактан булса да иде. Сугыш вакытында алар Казанга күчеп киткәннәр иде. Әти ягыннан инде дәваниләрне мин күргән асый булмады, чөнки алар инде күптән үлгәннәр иде. Һәм бердән-бер дәванибез бар иде безнең. Без үскән чакта ул инде безнең белән Казанда яши иде. Шуңа күрә бөтен кеше авылга кайтканда менә ничектер күңелләр үзелә иде. Әмма дә ләкин аның барбер сеңелләре авылда яшиләр иде. Берсе Спасра, берсе Крамасар авылында, икенчесе Биектауның Усат авылында. Шуңа күрә авылга кайту чаклары булгалы иде. Әмма дә ләкин сирәгрәк, чөнки безнең дәванибез шәһәр дәванисе иде ул. Менә Сабан туй бәйрәме сезнең күңелдә ничек булып истә калган? Менә Сабан туйды мин гадәттә инде Казан Сабан туйларын хәтерлим, чөнки минем әтием гомер буе настольный теннис, шахмат һәм дә теге шашкалардан уйнаучылардан иде. Һәм һәрбер Сабан туйда ул катнаша иде. Шуңа күрә иртән сагать 7дә Мирный поселокка барып, нәшр спорт майданчылыкларда без басып тора идек, әтиебезнең уйнаганнарын карап. Менә шулай узды ул Сабан туйлары. Рәхмәт бик зур. Менә безнең сезнең Сабан туйга шундый сокландык, шулкадәр матур оештырылган. Каян килде бу идея? Ел сайын үткәргән ятисезме сез аны? Без аны ул элекке мәктәптә дә оештыра идек. Әмма ләкин инде бу безнең татарчалы мәктәбез. Шуңа күрә балалар үз милли гореф-гадәтләрен белсен, татар рухы сынсын максаты белән без аны менә монда да оештырырга булдык. Чөнки инде уку елын нәтиҗәләрен дә чыгарга, ясарга вакыты килеп җитте. Шуңа күрә менә шулай бәйрәм рәвешендә күңеллерәк бу. Бик зур рәхмәт сезгә.